Так, кім исімі? Ильмира. И харфына қазір бүтін кішіге қоям, яма? Кім шираттан сіз ширашығыз үзігіз? Жәмәғәт, лайныны сырып алдылар. Яфын келердікті түгіл қатты. Әйдәгі сәлеге қаліпні башлай тұрық. Икра, балық баласы. Әлі менің хома ВКонтакте аңа yazған хотлар бар. Сен меңа жауап бер, меңа нұқтағына қойып жіберсең де өзіме шамы тұрған киімдер киясігінде. Мен ол видеоларына қарымда, мен түні бойы жылап ятам. Микрофон, берегізәл, тезірек. Так, нормально ма? Құра, кірпік нормально ма? Біз рус жүршісі ізлейміз шол дейі. Сенің рус тілінде акцент бар, шоңа күрә сіз бізге келешмейсіз дейді. Біз ойларбыз дейді. Гүлін жеттір күшіден ойрылып тұрасы келген емеймін. Сәлем, эфирда қалып тапшыруы һәм бүгін бізді қонақта Лейна, өзі Лейна, қош келдің. Лейна, жүрші, блогер, біреуге де ұқшамаған. Әр нәрсеге өз фикірі, өзінің қарашы бар. Мұны аңа қарау білән аңларға мүмкін. Барыстағы малай турындағы жыры білән шаулады да, өзі бір вақиғаға өрілді. Өзі жүрші, өзі блогер, өзі жырлар яза, өзі матур. Имиджігіз турында ұзақ ойладыңыз ма? Yok, ұзақ ойламадым. Мен өзім күндәлік тәгін шылай кейіні берейім. Әмі мен әлі жүрші болмаған уақытта мен шынды қорарақ, сері түслерге кейінәйдім. Қазір енді ол түслер, қызыл түслер яратам. Нәрсегедір бүгін міне тағын қорада келдім. Сен айтадыр, мен нешіктір кейінірге, деп продюсерларың сенға директорлар қошалар, мені сенға шулай кейінірге керек? Yok, шулай кейінірге керек деп алар әйтмейлер. Алар әйті олалар, міне шуны киме, ол слишком ошық деп әйтірге могыт. Міне мен тігі водолазкалар, кофталар киген уақытта шулай. Мен өзім ошық кейінір едім, бәлікі тұрмышта. Міне шулай болып шықты енді. Әйді қазір сенің ең популяр хитіңні қарайбыз. Барысыны, қысқағына үзі қарап кетек әлі. Нам не нужен седан, баклажан. У нас есть КамАЗ, это мой Татарстан. Малай на белом барсе. Кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе. Кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе. Кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе. Кажется мне принцем на коне. Лейна, мен сен рус мектебінде оқығансың екен, сен татарша бик әйбәт сөйләшәсең, дұрысын айтканда, рус мектебі үшін. Сен ничек менә ул татаршаны, ничек шулай камилләштердең? Нәрсә ярдәм итте сиңа? Өйдә әтиәнем белән татар телендә сөйләшә идек, шулай ук минем татар дусларым дагы бар иде, шулай ук. Дагын күп мараяғының икәне сезне. Күп мараяғының диалекты диләр. Мин аны үзем сизмәгән идем, аша диләр. Театр училищесінде оқуда сеңа ярдәм иткәндер мағайнаймы? Сен дә татар группасында идең бит? Татар группасында идем. Анда шундый бұрынғы сүзләр бар, спектакль уйнаган вакытта, кой вакытта ауыр бирелә иде. Әмма менә шул дагын миңа ярдәм иткән дип уйлыйм. Әмма күбесе сине минемчә, минем танышларым да бар, алар сине татарча белми дип уйлыйлар. Кызганычка каршы шулай дип уйлыйлар. Мен өзім TikTok'та да татар тілінде видеолар түсірсем, татар тілінде жырлар жырласам дағы нәрсегедір кіші мені татар тілін білмейді біледі. Міне TikTok дегеннен TikTok'та Лейна ол татар тілін үйретеді дерге бола, қысқа шындай рус сөздерін татар тіліне тәржеме айтайым. Мен сіңа шындай берем әзірләдім. Қазір мен тәржеме айтайым. Сен тәржеме айташексің қазір. Әмі білесің, ол сен ағынаты, ол бүтін кішіге файдалы болсын үшін. Сен білмесең анда, мұннан кімде болса, mesela Илмир айталы, Алсу айталы, mesela сен білмесең анда. Мен әйтірмен бірде болмаса. Рәхтем етіп әйді. Лосось. Рыба балық була, а лосось қызыл балықтыр.
Süleyman balığı. Мен білмеймін. Mene iste kaldırgı Süleyman Сіз balığı. білейдіңіз бе? Жоқ, мен де білмейдім. Mene bilemiz hazır. Так. Кошелек, қазір оқшалық. Жоқ, оқшалық сөйлейді, оқшалық. Сіз білесіз бе? Sizde var mı benim fikirler? Kışılık neşik bulat atarşı? Neşik bulurga mümkün? Оқша сумкасы. Akşa sumkası. Akşa yanışığı deyler. Ama ondan onun tüp tercümesi var. Kolta deyip tercüme ettiler tutar tiline. Қолта. Eye. Kışılık. İste kaldırgız kolta. Bir jingil söz. Әйем. Так. Келесі сөз. Крючок. Мұны мен точно білмеймін. Крючок. Bilesindir sen onu. Нендей харфке башлана? Harfine başlama. Ылғыш. Ырғыш. Birinci işe Ырғы. Ырғы? Yok. Var mı sizde fikirler? Менде де жоқ. Irgak. Ырғақ. Eye. Почти дұрыс. Eye. Так, келесі сұрау. Судья. Не десек бұлайын, шучу. Emin судья mı? Судья. Мен білмеймін. Мұндай ауыр сөздер білмеймін. Emnalar bir geç kullanıla tırgan sizler şuna kuraşlarını sayıladın. Biz gel судья deybiz. Ağol mesela hakim. Хаким. Eye. Tatarşanın şuna kura. Men tigi seni tekşirişin deyip Eye, dedim bana. eye, kızık Emine bizden koraşçılar da iste kalırsın belki mine. Мен бұл тәржімелерін өзімнің TikTok'ta да TikTok'ta сөйлеймін. sana ne aytırsın eye. Так, бұл несі? Икра. Балық баласы. Kim bile? İkranı bilesizdir indi. Hatta bir kibitte onun karşı tatarşa yazıp da koyulgan. Bütün kişi yürütürgen bir kibitte hatta şulay tatarşa yazıp da koyulgan. Нешек жазылған? Nişik yazılan bilmiş yok mu? Olduk. Сөз мен точно білмеймін. Мен ішіткенім бардыр енді. Vardır. Kullanmағаш. О, юбка, итек. Mine. Не білем. Так, Ama biz anlayık gel yup kıdıp sileşemiz bari itek demeyiz. мен мұнда келген уақытта нешептір өзімнің киімні тәржіме еттім татар тіліне, шуңа есте қалғаным. Şulay mı? Так, рож. Сейчас. Роз. На какой еще букву? O. Орыш. Ey. Крутой. Шәп. Şef. Ey. Әйімі? Ey. Ama mesela krutoy ne bulsa tüke anda burulmalı yol bulsa mesela krutoy поворот bulsa indi. Аха. Şimdi. Стена қазір түшем. Қазір. Білесіз ме балалар? Bilesiz mi? Дивар. Аха. Әйе, скетчті. Так, келесі сұрау. Шуба. Сіз Şuba. Тун. Ey. дұрыс. Молодцы. Ақырғы сөз. Изящество. Изящество. Мен білмеймін. Nezakat. Назақат. Әйе. Бұл сөзіне қызғанышқа қаршы мен білмеймін. İzyaşlı şuna nezakatli etseler. Білем, Neşik білем, buldu білем. indi ikra tatarşa? Олдық бұла. Ey. О, шәп. Лейна, сіздің жүрші болу болашақ қайлығыз ма? Әйе, менің болашақта биюші де, жүрші да, парикмахер боласым да келгені, визажиста боласым келгені, барысы да тұрмышқа ашты, матур етіп бейім, бизәні, шешеріні өзім ясым, шыңа көре барысы да тұрмышқа ашты. Нişik deyip xiyalanaydın sen? Sen özünün nişik Türk göz aldına getireydin mi? Şunda jirşi bulam deyip. Әйе, мен бәлек шақта Венгрия сахнада болған уақытта егіріп барған уақытларымы хәтерлеймін. Бүтін кіші шоба еді, қоя шоба, бір кіші білмей, мен аны өзім білмейдім. Сахнада ол бұлғаш белейді. Ой, мені білмейміз. Ну, Жырлауын яратайды. бір күндір енді, бір күнді яратқанмындыр енді. Андары соң ұнытқаным, андары соң кіш білән үйді. Мен дәген сонда йылдыз болсам еді деп қияланып. Нişe yaşadı sen o vakitte? Неше yaşaydı екен? Ну, 14-тір. Әлі менің хома ВКонтакте аңа yazған хотлар бар. Сен меңа жауап бер, меңа нұқтағына қойып жіберсең де. Венгрияға бойы ма? Әйе. Sen özün Vengriya bilen bir sahnada jırladın ondan sonra. Әйе.
Менә бит хыялашың аша икән. Әмма син театр училищесына киттең. Әйе, чөнки минем спектакльләрдә дә уйнайсы килде, фильмларда төшәсе килде. Ә театральный училищедан да бию да, җыр да һәм театральный постановкалардагы бар. Шуңа күрә мин шунда барам. Ә хәзер синең сәхнәгә чыгасың киләме театрда, спектакльдә? Әйе, килә. Мин театральный училище укыган вакытта Камал театрында уйнайсы килгән иде. Хәзер белмим инде шакырылар микән, юк микән. Шакырмасалар, ярар бренди рус спектаклендә уйнасам да мин бик шат булыр идем. Ә син дәвам итәргә җыенасың менә бу? Театральный. Әйе. Хәзер инде театральный ул минем клипларда, театральный постановка дисәк була. ТикТокта уйныйм мин тоже. Шуңа Ә күрә укуны дәвам итәргә җыен. юк, мин бу елны түгел, икенче елга укырга керергә планнарда бар, булып чыкса, булып Нәрсә чыга. буенча? Җыр буенча. Җыр буенча. Венера Ганиева үзенә чакырды. Шулаймы? Лейна, мәктәптә укыганда икелеләр ала идеңме? Нинди фәннән? Икелеләр ала идем, өчлеләр дә ала идем, бишлеләр минем анда шул җырдан, физкультурадандыр инде, а өчлеләр русский язык, литература, математика, информатика, физика, география тоже кай вакытта була иде. Шуңа күрә мин теге бишлеләргә генә укымадым. Мин гел үземнең буш вакытымны җырга ничектер бирергә тырыша идем. Менә конкурсларда катнаша идем мин шунда. Йолдызлыкта, созвездиедә имса Әйе, шулай. Яра. Рәхмәт сорау өчен. Әмма син үзеңнән нәрсә кирәген белгәнсең, аңлагансың. Син бушлай идеңме, өчле алгач, икеле алгаchtан? Юк, Ә син ачылый дип әйтәнең. Юк. Мин аларга әйтмим бит инде. Мин эшле алдым дип, үзем генә йөрим. Яра эшле булды. Андары соң мин мәктәптә концертларда катнаша идем. Шуңа күрә анда катнашкан өчен мин бөтен укытчыга керә идем дә, мин бит җитешмәдем дәрес хәзерләргә, мин бит менә мәктәп өчен анда чыгыш ясадым. Опять ярар диләр иделәр дә куялар. Мин үзем теге башым эшләми түгел, алар белә иде мин акыллы икәнемне. Алар дагын аңлагандыр миңа менә физика, математика ул кызык фәннәр түгел икәнне алар беләләр иде дип уйлыйм мин. Безнең әле тамашачылардан булган сораулар да бар иде. Гөлшәшә апа сораулар килде. Лейна, яңа хит, яңа клип көтәбез дигәннәр кайчан чыга? Менә белән барысы шикелле хит булыр дип әйтә алмыйм. Чөнки минем гел бер менә шундый стильдә Татарстан турында җырлар җырлыйсым килми. Бу минем фикрем. Ничек инде команда әйтәчәк, аларны сөйләшергә кирәк барысында. Әмма ләкин минем үземнең рус җырлары да җырлыйсы килә. Ниндидер в тренде булган җырлар җырлыйсы килә минем. Менә булыр микән алар хит, аны әйтә алмыйм. Бу барыс ничек туды? Барс туган көндә язылды инде. Мин үзем Казанны бик яратам. Монда яшәргә гел хыяллана идем. Монда инде яши башлагач, без туган көндә утырган вакытта бер кеше миңа әйтә инде: "Анчап Татарстан турында җыр язмыйсың син?" дигән. Мин шуны нәрсәгә язмыйм соң дидем дәгән. И шул текстны яздым инде, аннары соң мелодия язылды. Тагын сорау бар. Лейнаның инглиз телендә җырлаганын да тыңлап карыйсы килә дигәннәр. Җырласа, ишетәбез инде. Минем ятка каласым килми, мин җырлыйм җырлар, мин җырлый ала торган җырлар җырлыйм мин. Татар телен мин беләм, рус телен беләм, инглиз телен белмим һәм үземнең дөрес түгел произношение белән шулай итеп миңа ничектер матур түгел караганнарны мин теләмим. Яра. Җырларга синең планда бармы инглиз телендә? Юк. Юк, әйме? Юк. Теге үземнең җырларны чыгарып инглиз телендә алай юк, ә менә кавер шикелле яздырсам, алай була. Сез шаярырга яратасызмы? Шаярга яратам. Шаярырга нишләргә? Ай, умыр белән сез дусмы? Мин дус, үземнең дусларым белән инде интервьюга килгән вакытта үземне тыйнаграк тоттырга тырышам. Дуслар белән инде кыйнарга дагын могу. Бик кызык икән. Булуым
кыда тора, мен күлмәктә. Кемнәр бу балалар белән мин сорау? Кем бу балалармы? Әйе. Белмим. Без Ягъни анда алар бер юк, алар чынлап алар җырладымы анда, алар Юк, алар җырламады. Без бер районга бардык. Шунда бүтән анда яшәгән кешеләр кем катнашасы килә клипта, шулар килделәр. Бу балалар җырлаган партияны вообще бүтән кешеләр җырлады, алар түгел. Анда шундый суык, игътибар итсәгез, анда бүтән кеше курткада тора, мин генә күлмәктә. Менә шулай итеп анда тордым, клипы нормально булып чыкты инде. тагын нәрсәләргә барырга туры килгәнең бар. Менә туңырга туры килә әлбәттә съемкаларга. Тагын нәрсәләр булганы бар съемкада син. Туңырга Үзеңнең иҗатың өчен нинди адымнарга барырга туры килгәне бар. үземә ошамый торган киемнәр киясең инде. Мәсәлән. Мәсәлән, Малена Белым барсында кызыл юбкада, кызыл береткада бер образ бар. Аның ул образны мин үзем җыйдым. Безнең вакыт бик кыска иде. Мин шуңа күрә үзем бардым да кибеткә алдым. Ул мине шундый тоза күрсәтә. Миңа шундый ошамый иде ул. Һәм мин үземә ошамаган клипларны карарга яратмыйм. Менә гел интервьюда дагы үземә ошаган киемнәр киясем килә. Шуңа күрә миңа теге кеше әйтсә, менә моны ки дисә, теге мин барыбер үземне бик җиңел тота алмаячакмын. Рәхәт, үзең булалмысың. Әйе. Ләйна, син шундыйдыр бик мехрибанлы, шәфкатьле кеше димәсең шундый. Кешеләргә ачу тотмый торган бугаймы? Шулай булып күренәсең. Минемчә, син ничектер менә, менә синең училищеда идең, ничек син күтәрелеп киттең. Синеңчә нәрсә моңа ни булды? Бәлки синең шундый дөньяга ачык булуың да моңа тәэсир иткәндер минемчә. Ничектер шундый ниндидер арткы начар уйлар юк кебек синең белән сөйләшкәндә шундый ничектер җиңел генә аралашасың син. Кеше турында начар уйламыйсың кебек. Әйе, мин үзем теге интернетта видеолар карап торган вакытта дагы кешендидер теге начарлык эшләп, силәрне ташлап, этләрне ташлап калдырган вакытта мин ул видеоларны карыйм да, мин төне буе җылап ятам. Андан соң гел приютларга акча җибәрергә тырышам инде мин. Теге үземнең бик күп акчам булмаса дагы ничәдер акчасын шул бәләкәй мәшәләргә, этләргә җибәрәсем килә минем. Училищеда укыган вакытта мин гел актерское мастерство дәресен калдырып, вокал дәресенә бара идем, чөнки без конкурсларда катнаша идек. Һәм аны бүтән кеше белә иде училищеда инде. Бер укытучы килде дә, ул минем укытучы түгел иде, миңа әйтә. Анда диджейны шунда эзлиләр ди, мә сиңа номер, син җырлыйсың бугай, шалтырат яз ди. Мин өйгә кайттым да шалтыратам. Алло, бу миңа әйтә, да, кастинг, скиньте сразу типа фотки миңа ВКонтакте. Мин аны ВКонтакте таптым, үземнең фотоларны җибәрдем, мин аңа ошадымдыр инде бәлки кыяфәтем белән. Ул вакытта минем кап-кара җен шикелле чәчләрем булса да. Ул мине ошатты. Әйдә кил, инглиз телендә җырлар җырла диде ул миңа. Ну это как кастинг. Мин инглиз телендә, как всегда, җырлыйс килми. Мин үз шартымны куйдым. Мин татарча җырларын җырлыйм дидем. Шунда училищеда өйрәнгән җырларны җырларга бит инде лучше әйбәтләп, чем андан дидер инглиз телендә. Килдем, җырладым. Ничә аласың димә әйтә инде бу. Продюсер. Бүтән бию алам, шпагатка утырам, җырлыйм, бүтән нәрсә могу. Былай дип утыра да. Без рус җырчысы эзлибез шул ди. Синең рус телендә акцент бар, шуңа күрә сез безгә килешмисез диде. Без уйларбыз диде. Как это всегда бывает. Мин өйгә кайттым, ярты елдан соң миңа шалтырата. Безнең рус җырчысын алган идек без ди. Ул үзенең характерын безгә күрсәтә башлады диде ул миңа. Әйдә килеп бер рус җырын җырлап калыр әле ди. Мин килдем дә җырладым. Әле җырладым шунда. Ошады да бугай. Матур татарча утырсыз әйтәсең син шунда. Килдем дә җырладым. Ошады да. Әйдә татарча җырлар җырлыйбыз диде. Хәзер инде татар җырлары да, рус җырлары да җырлыйбыз. Мин үзем белән шундый горурланам. Мин үзем рус телен бик белмәсәм дә, хәзер шул телдә мин үзем җырлар да язам. Менә татар телендә мин җырлар, шигырьләр язмый идем. Хәзер язам. Менә шулай үзеңнең эшең сиңа ошагач, син хыялланып, менә тагын эшлисе килә.
Жилкәмдә елыйсың бер син, теләкләремне беләсең, калмады башка бер кем, син киләсең дә китәсең. Мин кайдадыр аста калдым, син юктавыр суладым, бер тапкыр янда булсаң, авырлыклар миңа очрамас. Ау, төштем ардым, оныттың мине. Ау, онытма, кешер мине, синнән башка ардым мин. Все булды. Gitti. Buydu teге без репетиции. Рахмет, Лейна. Кимешләргә кабак саласызмы? Әниемнекенә кай вакытта гына салам. Үземнең продюсер һәм директор сүзләренә салам 90%. 10%-ын бар үземчә эшлим. Нигә әнием сүзләренә колак салмыйм? Чөнки мин бераз бүтән аудиторияга эшлим. Мине балалар ярата, подростклар. Минем әнием инде хәзер 40-50 яшь, ул барыбер иске карау белән карый тормышка дип әйтим соң инде. Ул минем җырларны теге аңлап бетермәскә может, шуңа күрә аның сүзләренә бик колак салмыйм мин. Инде команда, продюсер, директор алар беләләр, кемгә мин эшлим, кем мине карарга тиеш. Алар белгәч инде мин аларның сүзләренә теге колак салам дисәк була. Лейна, әмінә сен әлі Лейна болғаншы, сен жерші болып кеткен шоқ, сен нелдер нешіктір қызық едің сен алып қарарға, нешіктір сен шынап имиджің, киінулерің, нешіктір әлі жерші болма вақытта ма? Әйе, шул вақытта оқшындай. Сенің қойдан келе алымына, бәлкі әнеңізі дә шундадыр сенің? Минем әнием үзе шигырь яза, шундый ук хыялый кеше, минем шикелле. Шундый ук бүтән әйберне бик йөрәккә якын ала торган кеше. Мин үзем менә гел ничектер кешедән аерылып торасы килгән минем. Мин линза кия башладым училищеда инде укыган вакытта линза кия идем. Ниндидер киемнәр киям иске, но алар миндә матур торалар. Миңа гел әйтәләр иде. Лайна син капчык кисәң дә сиңа ул килешә дигәннәр. Мин аны ничектер үземчә преподносить не могу. Сен іштен нешіктір қабыл етесіңдір мағайын. Шулық кейін, мәселен, бір күні киесің, екінші күні киесің, айрылырға мүмкін қатта сен іштен қабыл етіп аны яратып кисең, ол мағайын екінші түрлі отырадыр сен. Мен теге өзімні яратып, шылайтып, кіші янына шылайтып киегеш, кіші де мені бүтән түрлі қабыл ете. Шулай. Енді қызық сұраулар сіздің рахмет. Қазір тапсыңа тағын бір берем. Театр училищесі біз қат-қат қабатладық енді. Хам сені нешіктір театрал яқтан сынамыша, сені ойнатмыша жібересі келмей. Міне мұнда этюдлар үшін бірінер, бір үшінер, yok енді міне орасынан бір ошап кетсе бүтінісін әші еласын. Үшісін бәлкі. Қайнап отырушы шейнік. Қойнап, қайнап. Бұлды итәбіз ме? Әйе. Так. Бик жеңіл әлі бұсың айды. Эй, вообще жеңіл бұл. Яратайды ма институтлар? Yok. Süssüz etütlerini mi yaratmayayım. Ben söyleşirge yaratam. Ya harfi. Ende söyleşe тұрған ya harfi болсын. Ya. Так. Belki көп сөйлеше тұрған ya harfi. Так, hazır нешеге сұрасың bu яны? Олай теміпшін. Я. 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 Anladık. Қарау, мен деген болды бет бұл. Так. Концертқа әзірленуші лайным. Костюмны берәлі, пожалуйста, костюм қоя. Микрофон, берегізәлі, тезірек. Так, нормально ма? Қора, кірпік нормально ма? Ирин нормально? Все? Қойсы жүр, әшәкі. Тезірек ейді, 10 минуттан концерт. Бұл? Все. Рахмет, жоны қайым. Мен концерт олдынан жептір кіші білән бек сүйлешмеймін. Білмейм нәрсеге, гіл сәхнеге қол жуып шығам. Нешік ял етеге яратасыз?
кроватьта ятырга яратам. Мен өзім бір қошандағын диңгізде болғаным юк. Спортзалға хәзер инде мен бик йөрмим, чөнки мен үзем концертларга сикрәм. Ул минем өчен спорт дип уйлыйм инде. Мен үземне шуңа тынычландырам. Ә булай кроватьта яту, йоклау минем өчен самый шәп нәрсә тормышта. Шәп. Лейна, тагын нинди нидер гаҗәеп, искиткеч матур нинди хыялларың, планнарың бар? Үземнең тормышта, шулаймы? Яки минем җырчы буларак карьерадамы? Кайсы да ярый. Тормыштагысы да кызык, әйтә алсам. Тормыштагысы кызыграк дип уйлыйм мин нәрсәгәдер. Минем права алып, матур шундый Жигули машинасын алып, Жигули? Әйе, алтыска аны буяп, шулай йөрис килә. Мин дә ингел Жигули әйткән, Жигули диләр миңа. Мин үзем гади гаиләдән, мин үземә кыйбатлы машиналар аласы килми, аңа минем бик күп акчамдагын юк. Мин үзем рәхәтләнеп менә хәзер автобуста да, метрода дагын йөрим. Аблай үзенең Жигулида, үзенең җырларын тыңлап йөрим, хыялланып. Менә шундый минем хыялым бар. Әмма кашан ул тормышка аша микән, ансын инде Бик тиз ашыр минемчә. Безнең каләптә әйткән хыяллар гадәттә тормышка ашалар. Ярар, шатып калабыз. Рәхмәт сиңа, бик зур шундый рәхәт синең белән. Синең тормышың алга таба да шундый якты, матур булсын, матур төсләрдә, синең булачак Жигулиң кебек. Әйе, рәхмәт сезгә сорауларыгыз өчен, рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен, тамашачыларга рәхмәт мине караганыгыз өчен, барыгызга да бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Калет тапшыруы бүгенгә тамам. Хушыгыз. Менә ниһаять автограф алу чираты миңа да килеп җитте. Лейна, ә син үзең кемнән автограф алганың бар? Ә кемнән теләр идең? Алганым бер кешедән дә юк, әмма автограф Ариана Гранdeдан алсам бик шат булыр идем.